Хәйрле кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы. Студияда Альбина Вәлиева. Бүгінгі шығарылышның төп темалары. Кисәтү яхшырак. Бик файдалы, кызыклы булды. Мин шулай ук тест үттем, кан бирдем, бик тиз результат билгеле. Бүген бөтен дөнья спидка каршы көрәш көне. 10 тоннага якын кирәкле әйберләр. Түбән Камалар фронтка чираттагы гуманитар ярдәм партиясын җибәрделәр. Кышны кайчан көтәргә? Декабрьнең уртасыннан соң гына чынлап торып кыш килергә мөмкин быел. Халык синоптигы фаразы. Хәйрия акциясы администрация бинасында теләкләр чыршысы кабынды. Хәрбиләрнең әниләрен хөрмәтләделәр. Адымнар гимназиясендә бәйрәм концерты узды. Бүген бөтен дөнья спидка каршы көрәш көне профилактик чара кысаларында югары уку йортларында белгечләр лекцияләр үткәрделәр. Студентлар экспресс-тестта тапшырдылар. Мондый чараларның максаты куркыныч авыру турында мәгълүмат тапшыру, сәламәт яшәү рәвешен алга сөрү. Теманың дәвамы алдагы материалда. Бүген Казан инновацион университеты студентларының иртәсе медицина тикшерүеннән башланды. Белгечләр аларның кан басымын үлчәделәр, электрокардиограмма үткәрделәр. Спидка каршы экспресс-тест тапшырдылар. Нәтиҗәсе 10 минуттан әзер. Какие-то вопросы возникли по ходу лекции? Нет. Все было понятно. Әлеге чаралар бөтен дөнья спидка каршы көрәш көне уңайыннан оештырыла. Белгечләр студентларга лекцияда үткәрделәр. Дәреснең темасы куркыныч авыру турында мәгълүмат тапшыру, сәламәт яшәү рәвешен алга сөрү. Мин бүген лекцияны тыңладым, бик файдалы, кызыклы булды. Мин шулай ук тест үттем, кан бирдем, бик тиз результат билгеле. Мин бик шат. Бында без чакырдык спеццентрдан именно специалистларны, кайда һәр кеше үзенең ВИЧ статусын определить итә ала. НХТда шулай ук һәр кеше үзенең канын белә ала, артерияларын тикшерә ала, һәм электрокардиограмманы үтәргә мөмкин. Бүген спидка каршы бергә акциясе кысаларында 40 студент экспресс-тест тапшырды. Сәламәтлекләрен тикшерергә теләүчеләр үз поликлиникаларына мөрәҗәгать итә алалар. Гөлия Нигъмәтуллина, Гөлназ Җаббарова, Булат Зиханшин, НТР яңалыклары. Түбән Камадан фронтка 10 тоннага якын гуманитар йөк җибәрделәр. Тартмаларда хәрбиләр сораган әйберләр, төзелеш материаллары, озак саклана торган азык-төлек 2 машина. Диңгез пехотасының 115-нче бригада солдатлары кирәк яракларны үзләре килеп алды. Хәрбиләр гуманитар ярдәм җыюда катнашкан һәркемгә зур рәхмәт белдерделәр. Ел башынан 173 авария теркәлгән, аларда 8 кеше үлгән, 214 төрле имгәнүләр алган. Бу хакта эшлекле дүшәмбе утырышында Илдар Әхмәтҗанов белдерде. Дәүләт автоинспекциясе идарәсе җитәкчесе әйтүенчә, төп максат юл транспорт һәлакәтләре санын киметү. Бу эштә төрле профилактик чаралар күрелә. Киңәшмәдә башка темалар да каралды. 5 декабрьдә халыкара иреклеләр көне билгеләп үтеләчәк. Түбән Камада волонтерлык эшчәнлеге 2009 елдан бирле алып барыла. Бу эш белән 10 меңнән артык кеше шөгыльләнә. Булар дини һәм коммерцияле булмаган оешмалар, мәктәп һәм студентлар отрядлары, шулай ук предприятие хезмәткәрләре. Бүген шәһәр администрациясендә теләкләр чыршысы акциясына старт бирелде. Бу юлы урман гүзәленә солдатларның балалары язган хатлар иленгән иде. Аларның әтиләре ватан геройлары, махсус хәрби операция зонасында батырларча һәлак булганнар. Тылсымчылар ролендә шәһәр һәм район җитәкчеләре, алар сабыйларның хыялларын тормышка ашырачак. Безнең төп максатыбыз яңа ел мөгъҗизасын бүләк итү диләр.
Сөйлер яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса шалтыратыгыз, языгыз килегез. Безнең WhatsApp номеры 8 917 90 73 077. Үй мәшәкатьләрен онытып, рәхәтләнеп ял ителәр. Мөхтәрәм әниләр өчен үзенчәлекле мастер-класс, балалар катнашында концерт узды. Бәйрәмне Түбән Кама хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы оештырды. Аның 10 елдан артык тарихы бар. Быел күңел ачу чаралары База креатив үзәгендә үткәрелде. Фотога төшеләр, бер-берсенең хәлләрен белешәләр, яңалыклар белән уртаклашалар. Эш, үй мәшәкатьләрен онытып, бүген алар рәхәтләнеп ял итәләр. Мөлаим ханымнар әниләр көненә багышланган бәйрәмнең мөхтәрәм кунаклары. Сәхнәдә яңгыраган җырлар да әниләр хөрмәтенә. Бәйрәмне Түбән Кама хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы оештыра. Аның 10 елдан артык тарихы бар. Әниләр дөньядагы иң кадерле кешеләр. Без аларны сакларга, якларга тиешбез. Бүген База креатив зданиясында безнең әниләргә багышланган бик матур кичә бара. Бу бәйрәм бик матур. Балалар бик дыңлап әзерләнгәннәр, оештыручыларга бик зур рәхмәт. Бәйрәм База креатив үзәгендә үткәрелә. Бу көнне мөхтәрәм әниләр өчен үзенчәлекле мастер-класслар да оештырыла. Гөлия Нигъматуллина, Александр Лихачев, НТР яңалыклары. Әниләргә багышланган бәйрәм Адымнар гимназиясендә дә узды. Махсус хәрби операциядә катнашучы егетләребезнең якыннары өчен концерт оештырдылар. Бу гүзәл ханымнар батыр уллар тәрбияләп үстергәннәр. Солдатларның әниләрен Түбән Кама мэры да котларга килә. Ратмир Биләев аларга рәхмәт сүзләрен җиткерә. Аның әйтүенчә, мәңгелек ут янында һәлак булган геройлар истәлегенә мемориаль комплекс төзергә планлаштыралар. Анда һәр геройның исеме язылачак. Хәзер проектлау эшләре бара. Кичә җыр биюләр белән үрелеп барды. Кышны кайчан көтәргә? Быел кар декабрьнең 2нче яртысында гына ятар дип фаразлый синоптиклар. Бу атнада көндез 2 градуска кадәр җылы булса, төнлә -2 градус көтелә. Киләсе атнадан Татарстанда бераз суытачак, термометр баганалары -3-9 градуска кадәр төшәчәк. Урыны белән карлы яңгыр яварга мөмкин. Быел кыш нинди булачак? Бу хакта халык синоптигы Әмир Шәрәфиев сөйләр. Менә быел әле кар бөтенләй төшмәде. Карны вакытында күрсәтте ул, зур кар ятмады әле. Декабрьнең уртасыннан соң гына чынлап торып кыш килергә мөмкин быел. Табигатьтә 99 еллык цикллар бар. Бу циклларда һава торышы әкрен генә үзгәреп тора. Шушы циклларда, мәсәлән, 11 елдан соң якынча кабатлана, 99 елдан соң төп-төбәл кабатлана. Күзәтеләчәк декабрьдә, аннан соң февральнең ахырында, март башларында бераз булырга мөмкин суыклар. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте шелтәрендәге Татар Лайф аккаунтында урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез. Безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар, кичләрегез күңелле һәм файдалы булсын.